Как я тебя долго ждала. Да, мне сказали, что ты очень сильно хочешь встретиться. И мы сегодня целый день вот репетируем с ребятами, ждем, когда ты к нам приедешь в гости. Спасибо, мне очень приятно. Я слышала, ты занимаешься, мне рассказывали. Поешь? Как у тебя дела? Где, чем занимаешься? Дела у меня достаточно хорошо. Я очень рада. Молодец. Пошла в школу в 2010 году. Мгм. И были интересны мне уроки пения. В 9 лет конкурс «Мисс Салават Купере». И так получилось неожиданно, что я там заняла первое место. Я Ну не как это ожидала неожиданно? этого. Значит, хорошо поешь. Значит, оценили. Молодец. Потом у меня был конкурс варенье через год, в 10 лет. Там мне тоже понравилось, я очень хорошо запомнила это выступление. Мгм. А потом был конкурс tatarstan.ru. И там я выступила с той песней, которая мне понравилась, она мне в душу врезалась, и получилось то, что первое место опять получилось. Такая ты скромная. Молодец. А какую песню ты исполняла, которая тебе в душу? Нет. «Чайка». «Чайка»? Можешь спеть? Один куплетик хотя бы песенки. Белые облака с морем вдали слились, где-то вдали берега, где-то другая жизнь. Кто-то за чайкой опять хочет в туман улететь. Ночью не хочется спать, а хочется петь и петь. Чайка над морской волной, не угнаться за тобой. Вслед за чайкой я лечу, быть счастливой я хочу. Ты будешь счастливой. Ты молодец, что приехала. Ты хорошо поешь. Молодец. Спасибо. Здорово. Я всегда рада тем людям, которые просто душой поют, которые душой стремятся к музыке. И, пользуясь случаем, хочу пригласить тебя на свой концерт, который у меня 8 января будет, день рождения мой. Да, и буду ждать. Приду. Придешь? Я буду ждать. Ты подарила мне песню, а у меня есть небольшие подарочки для тебя, памятные просто. Это сладкий подарок. Спасибо. Плакат я тебе подпишу. Вот это самое интересное, наверное. Хотя, не знаю, я думаю, будет очень символично. Вот я тебе Спасибо. хочу подарить вот этот вот. Сейчас я уберу эти все штуки, чтобы они не мешались нам. Почему символично? Ты, наверное, сейчас увидишь. У меня есть песня «Ключ от моего сердца» Йөрәгемнең ачкычлары. И вот это сердце, оно открывается, и там ключик. Ты видишь? И я ключик вот этот хочу тебе подарить. Подарить на память, чтобы она всегда была с тобой. Она и будет. Пусть она принесет тебе то счастье, которое ты хочешь. Я очень этого желаю, чтобы у тебя всегда было все хорошо. И все мечты, которые у тебя есть, они сбывались. А моя ведь сбылась, потому что сегодня я счастливая. Вот видишь, все мечты, оказывается, сбываются, если очень сильно-сильно захотеть. Всегда будешь пить чай и вспоминать нашу встречу. Эту книгу я написала сама и тоже начинала петь с 7 лет. Вот весь путь, который я прошла до сегодняшнего дня, я попыталась здесь, в этой книге, отразить. Это я в детстве. Ну, в общем, ты сама все это сможешь посмотреть, прочитать и понять тот путь, который я прошла. Это последние диски. Я тебе принесла несколько. Может, у тебя друзья есть, ты им подаришь. Я хочу тебе подарить конверт. Ты сама купи себе или подарок, какой ты считаешь нужным. Вот. Уже подарили. Исполнение моей мечты. Могу ли я попросить вас оставить мне автограф на память? Я хочу вставить в рамочку. Ну, конечно. Какие могут быть вопросы? Ты сегодня моя гостья. Тебе нравится эта фотография? Почему это именно? Ну, мне нравится сам образ. А, образ. Ну да, это на песню «Соңлама». Недавно вот мы снимали клип, буквально полгода назад вышла эта песня. Все. Это тебе. Пожалуйста. Давай я тебе сейчас спою. У меня здесь ребята, вот кавер-группа Фиеста, они здесь всегда со мной поют. Мы на фестивалях тоже, Татар җыры вместе поем с ними. Поэтому я хочу тебе спеть. Раз, два, три, четыре. Угу. Алин, можешь к нам присоединиться? Эзләдем, күпме еллар эзләдем, якты булды хыялым, сагыныплар эзләдем аны. Эзләдем, барлыгыңны белдем мин, килерсең дип көттем мин, табармын дип белдем мин, җаным, үземне мин бәхетле диямен, тимәсен тик күзләрең, тимәсен тик күзләрең, җаным. Сүзләрең, синең назлы сүзләрең биләде йөрәкне, күңел белән тартылам сиңа. Күзләрең сүзләрдән дә көчлерәк, бик ягымлы күзләрең, бер көйрәк җылысын миңа биргәләп. Эзләдем барлыгыңны белдем мин, килерсең дип көттем мин, табармын дип белдем мин, җаным, үземне мин бәхетле диямен, тимәсен тик күзләрең, тимәсен тик күзләрең, җаным. Символ этого фестиваля. Красота. Это котик. Да. Приятный котик. Приятный котик. Даже поспать можно на гастролях. Я уже применю ее точно. А здесь сама вот эта книжка. Мелодия в тишине. То, о чем мы сегодня с тобой говорили. Спасибо большое. Благодарственное письмо администрации Советского района выражает искреннюю признательность Гузель Уразовой за помощь в организации проведения 10-го фестиваля художественного творчества людей с ограниченными физическими возможностями «Возьмемся за руки, друзья». Спасибо вам и большое. всему вашему коллективу. Спасибо большое. Огромное вам спасибо. Я хочу в свою очередь сказать огромное спасибо кавер-группе «Фиеста». Я Юру знаю огромное количество лет, много-много лет, и наше творчество даже, ну, связано, наверное. Я вместе с ними начинала, так что эти люди всегда меня сопровождают. Спасибо большое, Юр. Вот музыка просто, она действительно очень заряжает большой энергией, потому что я сам прошел достаточно сложный путь в детстве, именно связанный с некоторыми определенными физическими ограничениями, но на сегодняшний день я все-таки чего-то добился Ты немножко. молодец. Вот, так что хочу пожелать детям, таким как Алина, просто верить в себя и забыть о всех Да. ограничениях. Это все ерунда, это только в голове. Но на самом деле все преодолимо. Минем янәшәмдә Талия Ахатовна басып тора. Шушы конкурсның Возьмемся за руки, друзья, все вместе дигән конкурсның бердән-бер менә үзенең оештыручысы. Һәм әйтәсем килә, бик зур рәхмәт, менә шушындый кешеләр булганда бу балалар нәрсәгәдер өметләнеп яши алалар, кайдадыр чыгыш ясый алалар. Бу бик зур площадка, үзегез аңлыйсыз, нинди эш эшләнә моның эчендә. Шуңа күрә менә Талия хатын, сезгә зур рәхмәт әйтеп, бер-ике сүз әйтәсегез килсә, шушы конкурс турында безнең тамашачыларыбыз сезне ишетерләр. Гүзәл, бер әз генә фестиваль турында әйтеп китәм. Ул 2008 елда башланды. Ул безнең Совет районы фестивале булып башланды. Менә хәзер бу елны 10 ел инде үткәрәбез. Аның статусы республиканский булды. Чөнки Саба районыннан, Зеленодольский, Арча районы һәм башка районнардан безгә балалар киләләр. Шул балалар, әйтәбез инде, с ограниченными физическими возможностями. Бүгенге көндә бу шундый зур республиканский бәйрәм балаларга, ул бер генә шундый площадка. Кызганычка каршы, юк бүтән шундый зур площадкалар. Әйтәсе, әйтеп китәсем килә шуны да, ул площадка бюджет, программа бюджет акчасы белән эшләнә торган эш түгел. Булышалар, әйтәбез инде, благотворительләр дип. Безнең концертта 200 дән артык балалар катнаша. Залда да утыралар шундый ук балалар, аларның дуслары. Һәрбер балага бүләк бирәләр, бирәбез. Концертта катнашуларга да, шулай ук зрительләргә дә. Бөтенесенә дә безгә бик тә булышалар. Зур рәхмәт әйтәбез инде. И минем тагын әйтеп китәсем килә, зур рәхмәт менә Гүзәлгә. Ярар инде бик нәрсә. Иҗади тормышларда сезгә бик зур уңышлар. Рәхмәт яусын. Мин үз чиратымда менә сезне тыңлап тордым да, чыннан да без барыбыз да кешеләр һәм барыбыз да йөрәкле кешеләр. Менә безнең кебек ярдәмчел кешеләр күбрәк булса, ул балаларга миңа калганда яшәве җиңелрәк булыр ие. Безне дә онытмадылар, безне дә ишетәләр дип яшәрләр. Шуңа күрә, әлбәттә, Ходай Тәгалә барыбызны да бер төрле яраткан, ди. Шушындый балалар тугач, әлбәттә, без ярдәм итеп яшәргә тиешбездер дип уйлыйм. Сезгә исәнлек-саулык булсын. Шушы эшегездә Ходай Тәгалә көтмәгән җирдән юлларыгызны ачып торсын. Яхшы кешеләр һәрвакыт очрап торсын юлыгызда. Шушы башлаган эшегез һәрвакыт уңышлы дәвам итсен. Балалар һәрвакыт үзләренең булган хыялларына омтылып, шушы хыяллары тормышка ашырып, сез шундый кешеләрнең берсе булыгыз. Ходай Тәгалә зурласын. Изге юлда йөргәнегез өчен рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә.